Шарапҗан, син бүген нинди көн икәнен беләсеңме? Нинди көн? Әллә кредитны түләргә оныттыкмы? Юк инде, бәйрәм бүген. Нинди бәйрәм? Соң бүген синең юбилей, 100 серия. Да? Нәрсә елмаеп торасың? Подарок кая? Ә подарокка менә сиңа торт. Ой, мин әйтәм, һәркем бәйрәм. Бер көнне коронавирусның туган көне ем. Бүген минем юбилей. Шушы пандемиянең дә бер плюсы булды. Коронавирус булмаган булса, Шәрапҗан да булмаган булыр. Самый главный, барыбыз да исән-сау булыйк. Мә, шәмнәрен ал, хәзер авыз итеп карыйбыз. Ой, прямо. Кстати, күрше Катяның торты тәмлерәк. Ә, шулаймы? Аныкы тәмлерәк име? Мә сиңа! Булдымы? Юбилей. Синеке тоже ничего. Этот, нәрсә карап торасыз? Приятный аппетит. Торт ашарга килегез.